Инде башлап җибәрик. Алайса, тагын бер тапкыр хәерле көннәр. Өч көн дәвамында, әйткәнемчә, кеше язып җибәргән, өч көн дәвамында карау барды. Барлык эшләрне дә монда менә тулаем 780 ләп эш каралды. Һәм дә инде фикерләр белән беренчедән әйткәнемчә, Әзгар абый үз фикерләрен әйтеп китер. Аннан соң инде мин кушылырмын, э, оештыручы буларак инде әлеге бәйгенең. Һәм дә инде әйтәм бит, э, шушы группаларга, үзегезнең группаларга яки инде туры минем э, телефонга яки инде монда Zoom-ның чатына язып җибәрерсез сорауларыгызны, әлеге сорауларга без җавап бирербез. Шушы ярты сәгать буламы яки анда бер сәгать булырмы? Күпме мөмкинлек була инде. Әзгырай. Әлбәттә, минем әле мондый нигә катнашуым беренче. Аңынчы инде менә Идел йорт дигән нидә әйберне күрсәткәндә театрдагы эшләрен күрсәттеләр, аларны карадым. Һәм шуннан прямой эфирга чыктым инде, алар белән турыдан-туры. Ләкин анда бер әйбер бар, аларга мин сөйлим, Алар аны тыңлыйлар һәм үзләренең сорауларын бирәләр. Шуңа күрә монда менә бит бөтенегез бергә җыелгач, анда аерым булганга күрә җиңелрәк инде. Ә монда бөтен кеше бергә катнашканда авыррак. Нәрсә әйтмәкче булам? Минем өчен иң зур бәхет менә шул яшьләрне шулай әзерләнүегез. Яшь балаларны әзерләгән кешеләргә. Аларга минем мәңгелек рәхмәтем. Чөнки алар булса, алар шушындый кешеләр булса, татар халкы юкка чыкмаячак. Бер кайчан да. Ләкин моның өчен менә аларның укытучылары, әти-әниләре, гомумән аларны урап алган дөнья аларның кем икәнен ачыкларга тиеш. Кемнәр алар, шундый талантлы, үз милләтен яратучы, шигърияткә багышлаучы кешеләр? Минем күңелемнән шушы әйбер һәрвакыт җанымны эретеп, каядыр күңелдә ышаныч тудыра. Әйтәм бит, мин күп вакытта инде сезгә сөйләгәнем бар, моның мондый әйбер белән түгел, ә залларда шушы фикерне мин әйтмәкче булам. Шигъриятне укый торган бала, сөйли торган бала ул икенче кеше. Менә шушы аерманы сез белергә тиеш. Шигъриятне укый торган кешеләр алар икенче кешеләр. Табигатьләре белән икенче, үзләренең тотышлары, үсешләрендә икенче. Ул балалар бер кайчан да юкка чыкмаячак. Әгәр әти-әниләре киләчәктә аларга дөрес юл бирсә, дөрес юл күрсәтсә, шушы рухта тәрбияләсә, хәзерге заманда бала-чаганы шундый зур фаҗигаләр көтә бит. Бәхетсезлекләр көтә. Алар бит әти-әнисен дә күрәсе килми, бер кешене дә күрәсе килми. Менә шул карап утыра ул интернетка, шунда үзенә тәм таба, шуның белән яши. Монда инде, әлбәттә, без үзебез өлкәннәр гаепле. Тудыргач, бер ике яшендә уже аңа күрсәтә башлыйбыз да, ул бала бүтән әйбергә исе дә китми. Ул бала бу тормышка ышанмый да. Ышанасы да килми һәм киләчәкне шушы интернет күзлегеннән карый. Менә бөтен хикмәт шунда. Киләчәккә интернет күзлегеннән карый. Нәрсә дигән сүз? Интернетта меңләгән Әйберләрдән арасыннан җәүһәрләр берәү, икәү генә була, өчәү генә килеп чыга. Күрәсең, күпме карарга кирәк, әгәр дә кеше үссен өчен, әзерләнсен өчен, шушы интернетка ышансын өчен, ул ярдәм иткәненә күпме әйберне карарга кирәк. Һәм шуның белән аларның гомере үтеп китә. Инде сүземне сүземне шуның белән әйтмәкче булам. Менә татар милләтен берләштерәбез дип сөйлибез бит. Татар милләтен берләштергән вакытта иң бөек фикер шул. Син кайда гына яшәсәң дә, Сахалиндамы, Камчаткадамы, кайсы илдә генә яшәмә, син үзеңнең татар кешесе икәненә җаның, рухың белән кабул итәргә тиешсең. Бер яктан, әгәр дә без берләшсәк, Безнең өчен бернинди киртәләр дә булмаячак. Каршылыклар һәрвакыт булачак, ләкин киртәләр булмаячак. Ни өчен? Чөнки без үзебезне татар кешесе итеп, татар милләте итеп хис иткәндә, беркем дә сезнең җаныгызны актарып ата алмый. Чөнки сезнең рухыгызда, күңелегездә, йөрәгегездә шушы милләт бар дигән әйбер. Инде сүз дә юк. Әгәр дә без Татарстанны дәүләт итеп саныйбыз икән, аның башкаласы Казан барыбыз өчен дә башкала икән, шушы фикерне сеңдерү, күтәрү әнә шул балаларның чыннан да менә шушылай тәрбияләү ул. Безнең үз дәүләтебез бар. Ул күңелегездә калсын. Ул Татарстан, аның башкаласы Казан. Инде сүземне тәмамларга торам. Тагы бер сүз әйтмәкче булам. Шул хәтле чиста, шул хәтле матур итеп татарча сөйләргә өйрәткәнсез. Мин җаным тәнем белән сөенеп утырдым. Кара инде мин әйтәм. Аллага шөкер. Аллага шөкер мин әйтәм. Бар бит чыннан да талантлы кешеләр дип. Һәм бер әйберне әйтәм. Үз телен белмәгән милләт татар. Әгәр дә ул үзен мөселман кешесе дип саный икән, үз динен, үз теленнән ваз кичкән икән, ул Аллаһы Тәгаләгә каршы килә. Аның иң зур гынасы дөньяда Аллаһы Тәгаләгә каршы килү. Ни өчен? Гомерегезгә истә калдырыгыз. Ни өчен? Чөнки сез Аллаһы Тәгалә биргән телне юкка чыгарып, үзегездән алда килгән бөтен буыннарны, бөтен кайгы-хәсрәтләрне, бөтен авырлыкларны җиңгән халыкны 21 гасырда юкка чыгара уйлыйсыз. Моннан да зур гөнаһ буламы соң, әгәр дә мөселман кешесенә бабасының, әти-әнисенең телен белмәү? Шуңа күрә кайчан мин мөселман миңа диннең берни дә юк диеп, дин ул телгә карамый дип әйтүләргә берүк ышанмагыз. Без мөселман динен шуңа кабул иттек. Әгәр дә ул безне берләштереп, телебезне, рухыбызны, яшәү рәвешебезне саклап калмый икән, ислам динен ни өчен кабул иткән булырлар иде? Моны аңларга кирәк. Ни өчен алар ислам динен кабул иткәннәр, ата-бабаларыбыз? Иң авыр вакытта, кайчан безне милләт буларак юкка чыгарган вакытта, чукындырган вакытта. Нәрсә әйтмәкче булам? Әнә шушы әйберне һәрбер кешегә, һәрбер дустыңа, туганыңа, әти-әниеңә, бала-чагыңа сеңдерергә кирәк. Кайчан без чыннан да үзебезнең рухи көчебезгә ышанабыз икән, ул вакытта без яшәячәкбез. Чөнки адәм баласы ашаганнан соң, тамагы туйганнан соң, Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт әйтеп, киләчәк турында уйлый башлый. Аллага шөкер, хәзерге заманда без барыбыз да андый ачлык кичермибез инде. Теге замандагы күк, 20-нче гасырдагы күк. Әлбәттә, кешене бер генә әйбер аера хайваннан. Ул да булса теле һәм рухи дөньясы. Ашаулар һәрбер хайванга кирәк бу, кешегә дә кирәк. Сүземне шуның белән тәмамлыйм. Әлбәттә, минем очрашуым сезнең белән минем өчен иң кадерле минутларның берсе. Менә сагынганда, гомер узгач, минем инде гомер узган, үзегез менә минем яшькә җиткәч, Алла бирса, Бер искә төшерерсез. Кара әле бу Әсәр абый безне башка әллә нинди әйберләр сөйләп бетерде дип. Шуны тәмамлыйм. Шушындый авыр вакытта, кайчан бөтен халык иң авыр вакытта шушындый шигырьләр белән катнашып, шушында үзләренең кем икәннәрен исбат итәргә тырышкан балаларга мин рәхмәтем чиксез. Һәм инде иң рәхмәт сүзем әниләргә. Әгәр дә әни мине үз телендә сөйләшергә өйрәтә икән, үзенең җанын миңа бирә икән, бу әнине ничек яратмаска мөмкин? Соңгы сүзем шул. Сезнең кулда татар хатыннары, безнең киләчәгебез, әниләребез, әбиләребез. Чөнки тел ана теле, әни теле ул сездән керә. Сез аларны кеше итәргә бурычлы. Ярар, бик зур рәхмәт, Әсгар абый. Кереш сүз өчен дип уйлыйк инде без моны, кереш кенә булгандыр әле бу. Хәзер инде бәйгегә кайтып әйтеп китәсе килгән сүзләр шул. Әлбәттә инде әлеге өч көн дип әйттем, өч көнгә хәтле тулаем эшләрне карарга мөмкинлек булмады һәм дә инде Аллага шөкер 780 дә ике тапкыр карап чыктым. Ни өчен 780 дә ике тапкыр карап чыктым? Башта туплаганда барлык эшләрне дә һәм дә инде хаталар юк микән дип барыбер ике чулочка эләкте. Кстати, шуны әйтеп китим әле. Һәм инде конкурс барышында, бәйге барышында инде жюри караганда да карап барырга насыйп булды. Иң быелны популяр шигырь булды Вәхшәт. Урыс телеме, татар телеме, менә 780 ләп дип әйттем бит, шуның бер 100-150-се вәхшәт булгандыр. Урысчасымы яки анда татарчасымы. Э, мин моны инде теге мактанып сөенеп әйтмим. Аңлагансыздыр. Менә безнең бүгенге көндә мин турыдан-туры проблемадан чыгып китәм. Проблема да түгел инде ул. Ул барыбер фикер булсын, жюриның фикере һәм дә инде э, үземнең шәхсән үземнең дә фикерем. Шундый күзәтү, Татарстан нигәдер бер үк төрле шигырьләрне ала. Ну, мәктәп программасында булган шигырьләрне ала. Э, кечкенәләр булсын ул Кызыл ромашка, э, Карак песи, Ишек төбендә һәм шушы менә шушы өч өч дүрт шигырь кечкенәләрдә булса, инде зурларда ул Вәхшәт, Бүреләр, э, Әни бәйрәме, Яшь ана. Менә шул 4-5 шигырь. Аңлыйм мин аны. Ничек итеп шушы шигырьгә килгәннәрендә инде башкаларның эшләрен күрделәр, популяр шигырь, аһа, моннан кабатлап өйрәнергә мөмкин икән дигән нәтиҗәдә чыгаручылар бардыр. Ләкин бу артык дөрес әйбер түгел. Ник дигәндә инде сәнгать бу бит инде безнең сәнгать бәйрәме. Сәнгать тә бит инде ул шундый нәрсә, кем танылып китә яки кем тарихта, гомерлектә тарихта кеше хәтерендә кала, кем яңалык кертә, кем үзенчәлек кертә. Менә шуннан чыгып фикер йөрткәндә, әр сез яңалык кертергә тырышсагыз, үзегезнең сез дип инде менә бу укытучыларга кала, кемнәр әзерли, һәм дә инде үзләре әзерләүче катнашучылар да бар. Эзләнсәгез иде. Ник дигәндә, әгәр дә инде без аеруча яшьләрне, балаларны алабыз икән, Җәлил бит ул безнең балалар журналы редакторы. Ул балалар өчен бик күп язган кеше. Һәм менә татарстанлылар ни, кабатлансалар бик еш, ни өчендер безнең регионнар, аеруча менә Чиләбе, Ырымбур, алар бөтенләй ни, яңа шигырьләр, менә әле бәйгедә гомумән яңгырамаган шигырьләрне алалар. Бу бик тә матур күренеш әлеге регионнар өчен. Һәм дә инде моны чыннан да игътибар итсеннәр иде татарстанлылар да. Шул монысы беренчедән булса инде. Хәзер менә сораулар да китте. Хәерле көннәр, дип яза безгә Зөлфия ханым. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне рәхмәт. Бик зур. Балаларда нинди ялгышлар булды икән? Сезнең күзлектән караганда нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк алга таба? Әлеге сорауга хәзер тулы итеп җавап бирер безнең Әзгар абый. Ләкин менә кичә әле без яздыртып алдык жюрилардан кыска гына тезислар дип әйтсәк, 3-4 минутлык э, видеороликлар, алар нәкъ менә нәрсәгә игътибар итәргә кирәк, нинди хаталар, менә шуның турында сүз барачак аларда. Бу мастер-класс түгел. Теге менә шулай итеп сөйләргә кирәк, яки инде менә шулай итеп сайларга кирәк шигырьне дигән әйбер түгел. Ә фикер, тулаем фикер. Аннан соң инде сез үзегез фикерләргә тиеш. Теге төртеп күрсәтсәң, опять-таки шул нигә барып тоташак. Вәхшәт булмаса, икенче бер шигырьгә барып тоташачак та, шуның белән тәмамланачак. Монда уже уйларга мөмкинлек тудыру. Азыр абый. Менә күз алдына китерегез, әйе, миңа балаларның укыганын тыңлап, карап утырырга. Минем бөтен йөрәгем, җаным алар белән. Алар ничек укыйлар, ничек итәләр, мин ул хәтле нитмим. Ләкин бер әйбергә игътибар итегез. Ул нәрсә дигән сүз? Менә баланы экранга дөрес төшерү. Менә ул кем аны төшерә, ул аңларга тиеш. Ул баланың бөтен җанын бирә торган кеше. Экранга, чөнки мин әгәр дә турыдан-туры карасам, тере килеш, живой дип әйтәләр инде урыслар. Анда мин икенче нидә булыр идем. Ә монда экранга төшергәндә, зинһар өчен дөрес ракурс табып, дөрес расстояниене дөрес алып, баланың бөтен кыяфәтен, йөзен, җанын ачырдай итеп төшерергә кирәк. Менә бу әйбергә беренче әйберләрнең берсе. Бала шул хәтле матур итеп укырга мөмкин. Ләкин менә монда килгән әйбер ул аның бөтен укымышын юкка чыгарга мөмкин. Эшләгән эшләрен. Бу беренчесе. Икенчесе, әлбәттә, менә шушы телне белү. Ә менә мин әйтәм бит, сөенеп утырдым. Аллага шөкер, телне шул хәтле чиста, матур итеп укыйлар һәм сөйлиләр. Инде өченчесе, конечно, шигырьнең туры килүе балага. Менә ул дәһшәтне әйтәсез, нини әйтәсез, менә аны 7 яшьлек балага ничек укытырга мөмкин? 11 яшьлек балага ничек укытырга мөмкин? 14 яшьлек балага ничек укытырга мөмкин ул шигырьне? Ул бит бөтенләй аның табигатенә туры килми. Менә миңа Алмаз бик дөрес әйтте. Менә бу очракта 3 яшьтән 7 яшькә булганнарга бер тема. 14 яшьтән 17 яшькә булганнарга бер тема. Аннан инде 25 яшькә булганнарга бер тема. Ә инде анда өлкәннәргә мин әйтәм инде икенче тема. Нәрсә дигән сүз? Син шул балага туры килә торган шигырьне эзлә. Менә ул баланың йөзенә, рухына, гомумән табигатенә туры килә торган шигырьне эзлә. Ә ул үзегез өчен дә кызык булачак. Бала өчен генә түгел, үзегез өчен дә. Чыннан да сез шул хәтле аңлап эшли торган кешеләр икәнегезне э, күрсәтәчәксез. Менә бу әйберләргә игътибар итегез. Минем бүтән артык сүзем юк. Әзгар абыйга кушып, кушылып әйтеп китәсем килә. Менә видео дигәч, шундый әйбер күзәтелде. Безнең бит инде дөнья телләрендәге номинациясе бар, башка телләрдә сөйләү. Әлбәттә, бездә бөтен телне дә белүчеләр утырмый. Күпчелегебез Инглиз, француз телләрен белмиләр инде, немец телләрен. Чуаш телендә менә яңгырый анда. Ну, төрле-төрле бик күп телләрдә яңгырый. Зинхар, менә башкаларын без аңларбыз. Язып җибәрегез дә зинхар, менә видео башына или үзе чыгыш ясап шәй әйтсен. Минем исемем шулай шулай дип, ни бит әйтелә торган әйбер. Шундый шундый шигырь, урысча әйтсен яки татарча әйтсен. Әле ул аны быр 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 дип тә әйтеп куярга мөмкин. Теге ни итеп, минем хурлап әйтүем түгел әлеге телне. Ә мыгыр-мыгыр теге авыз эченнән генә нәрсәләр була торган мөмкин. Утырасың инде аннан соң, нәрсәне әйтте микән бу, нинди шигырь микән дип. Әгәр дә инде аеруча эмоция булмаса анда, яки анда кызыл ромашка булса бит инде ромашка тотып чыгалар, аны сразу аңлыйсың инде. Яки эмоцияләп сөйләсә аңларга мөмкинлек туа. Шуңа менә ачыклык кертеп, менә техник ни инде бу сорау. Язып куйсыннар видеоның алдыннан яки инде авыр булып тоелса, әйтсен. Урысча яки татарча исемен әлеге шигырьнең. Аннан соң менә бу вәхшәттән киткәч инде менә монда Рәвия ханым яза, хәер, ни без үзебездә уза торган конкурсның шартнамәсендә вәхшәтне укымаска дип язабыз, чөнки аны дөрес итеп җиренә җиткереп сөйләүчеләр аз. Ә әгәр дә булса андый сөйләүче нәрсә эшләргә? Нәрсә эшләргә менә ул очракта? Шуңа бу артык дөрес әйбер түгелдер чикләү. Ниндидер шигырьне сөйләгез яки сөйләмәгез. Ирек калдырырга кирәктер. Һәм менә шундый әйбер бар, игътибар иткәнегез бардыр, дыр, фильмнарда да, менә монда режиссерлар да бар, күрәм. Театрда спектакль куйганда нигәдер менә Ну, актерларга бер төрлерәк рольләр бирелә. Яки аның ниндидер амплуасы, безнеңчә әйтсәк, холкы бар. Шул холкына режиссер туры китерергә тырыша. Менә бәлки карап караргадыр, бөтен шигырь дә холкына туры килеп бетәме? Баланың аеруча. Инде олыгая, олыгая ул аңлый башлый шигырьне, туры да китерергә мөмкин. Дөрес әйтәмме, Әсгар агай, бу дөрес фикерме? Бәлки мин дөрес тә алып бармыймдыр. Но менә миндә шундыйрак фикер калды. Шигырьгә карата да сайлана белергә кирәк, сайлый белергә кирәк. Әйтеп кенә утырыйм. Нәрсәне чыгып әйтәмен? Менә э, инде өченче тапкыр уза бәйге. Һәм беренче елны беренче урын алган бала бөтенләй төшеп калырга мөмкин. Сәбәбе йомшак икенче тапкырында. Инде икенче шигырь белән килә, каралмый. Шунда бу бит инде урыннар алу өлешенә җиткәч, бит инде анда иң көчлеләре, алар бөтенесе дә оста. Анда инде менә нюансларга карый башлар жюрилар. Шуңа күрә һәрбер нәрсә сайланган булырга тиештер. Аяз Гарәпов. Ну, чыннан да инде ул иң авыр әйбер балага урын бирү. Иң авыр әйбер. Күп вакытта шундый була, алар бер тигездә, бер, әйтик, урысча әйткәндә, уровеньда ди. Шуңа күрә аларга бүлеп бирү менә минем өчен инде, минем өчен иң авыр әйберләрнең берсе. Чөнки баланы рәнҗетергә ярамый. Аның күңелендә андый рух калырга тиеш түгел. Алар гаделсез булды, миңа шушы урынны бирделәр, ә тегеңә бирделәр теге урынны дигән әйбер калырга тиеш түгел. Ә ышанырга тиеш бәләкәй бала. Һәм катнашучылар. Шулар арасыннан сайлап алынган кешеләр, монда бит менә 800 якын кеше, бала. Шулар арасыннан бит 4 бала сайлап аласың. Ну, менә монда нинди ни гаделлек кирәк? Шуңа күрә минем әйткән сүзем шул инде, менә кабатлап әйтәм. Бу әгәр дә ул бернинди дә урынсыз булса әле анда ярар инде үткән фәлән дип карар идең. Бу бит ярышу. Монда ярышу дигән мәгънә ята. Гомумән түгел, ә ярышу. Әлбәттә, минем үзем өчен балаларның күп катнашуы шул хәтле шатлыклы һәм сөенечле. Ләкин менә ярышка кергәндә менә шушындый әйбер ул. Ул бик зур ни таләпчәнлек сорый. Ни өчен? Чөнки син үзең белән тиң кешеләр белән, тиң иптәшләрең белән ярышасың. Менә бу әйберне гел истән чыгармагыз. Чөнки ансыз сезнең хезмәтегезнең дәрәҗәсе ким күрсәтеләчәк. Әйе, тыңлыйм, нәрсә тагы? Сораулар бармы? Менә әйткәнемчә, киләчәктә, Алла боерса, күбрәк сәнгать әһелләренә белән аралашыр, аралашыгыз. Бу организацион моментта менә кичә килеп чыкты бер район белән дип әйтик. Ярый вакытында өлгереп калдылар. Менә ике, ике дип инде сигез баланы тиз генә карап алдык. Әйтим инде, ярар, Чаллы, Чаллы соңгы моментта әйтеп калды. Аларның балалар бакчасындагы ни катнашучылар каралмый калган. Һәм ул бик кызганыч булыр, ник дигәндә, Чаллы безнең иң көчле районнарның берсе. Һәм дә менә шушы ни сәнгать әһелләре белән оештырганда да, һәм дә балаларны, катнашучыларны әзерләгәндә дә бергәләп эшләсәгез иде. Әле бу турында инде менә башка жюрилар да әйтеп китәрләр анда фикерләрен. Менә безнең Илтизәр, Илтизәр әфәнде бик кызыклы гына фикерләр әйтте, Резида Сәләхова һәм дә инде Инсаф абый Абдулла бик кызыклы гына фикерләрен әйтте. Шуңа күрә ни инде сыйфат ягын карый башларга кирәк. Һәм тел, тел буенча менә әйткәнемчә инде сайлау буенча аерылып торсалар регионнар, шулай ук тел чисталыгы да ни кызык, бик тә кызык. Мин мәсәлән, яр инде ни Оренбурны чиста дип әйтә идек. Башкортлар быелны башкортлар дип әйтү түгел, башкорт ягында яшәп ятучы милләттәшләр бик тә матур итеп оештырганнар һәм дә иң көчлеләренгә җибәргәннәр. Чыннан да ни яхшы катнашучылар булды. Нәтиҗәләрдә дә күрерсез сез аны, Алла боерса. Хмаодан менә егетебез сөйләде безнең. Чип-чиста татарча. Менә бер каранда әйткән Ханты-Мансийск. Анда каян булырга мөмкин чип-чиста татар теле. Шуңа күрә Алла боерса, киләчәктә дә инде менә сорау килеп җитте. Ал, алга таба остаханәләр кирәк, сәнгатьле уку үрнәкләре белән. Беләсезме, мин нәрсә әйтәм бу очракта? Мин аны әйтергә менә искә искә төшердегез. Рәхмәт, Шәмсия апа. Менә бәлки килешерсез, бәлки юк, Әзгар абый. Но минем фикерем шундый. Без шигырьне әле менә Илтизар абый да кичә шулай дип әйтте. Шигырьне өйрәтергә тиеш түгел. Менә монда кара, болай иттереп сөйлә, кояш дигәч, болай иттереп кара, андый әйбер булырга тиеш түгел. Бала үзе аңларга тиеш. Ул нәрсә сөйләргә җыена. Һәм сүз дә юк, бөтен җирлектә дә, ул Татарстан турында сүз бармый, бөтен җирлектә дә бик оста укытучылар булмаска мөмкин, татар телен белгән укытучылар. Ә бәлки урыс ниләр белән дә эшләп карагыз. Ул бит телне өйрәтми. Ул аңларга өйрәтсен катнашучыга шигырьне. Ничек итеп аңларга? Ничек итеп тоемларга? Тел дигәннән, менә бу юлы бер рус кызы Мәскәүдән. Ну, Миңа актриса дип әйттеләр инде. Киноактриса, әйе. Ну, татарча шигырь сөйли. Мин аптырадым. Татарлар кайчан үзләре үз теленнән ваз кичә һәм ояла, мыскыл итә татар телен, әти-әниләре. Ул тел кирәкми дип. Ә бу рус кешесе, рус кызы, киноактриса. Киноларда төшеп йөри торган. И татарча шигырь сөйли. Менә шушы кешегә минем хөрмәтем ничек булмасын инде. Менә аптырыйм мин, әнә шундый кешеләр бар икән бит. Бар ул сезгә үрнәк. Менә сезнең кебек кешеләргә үрнәк. А то без татарлар, без татарлар дип йөрисез дә. Ә менә рус кешесе татарча шигырь сөйли. Менә мин моны әнә көне-төне телевидение күрсәтәләр бит. Әнә күрсәтер аны татарларга. Менә сөйләргә өйрәнегез һәм татар телен ничек зурлаганын күрегез кешенең дип. Юк бит. Юк, күрсәтмиләр бит бөтен каналларда шушыны. Менә ул вакытта кешенең күңелендә калыр ие. Кара әле, рус кешесе татарча шулай өйрәнгән дип. Нәрсә әйтмәкче булам? Әлбәттә, шигырь сөйләү үрнәкләре иң авыр әйберләрнең берсе ул. Ләкин бала күңелендә шигырь сөйләү ул шул хәтле нык тәэсир итә, шул хәтле көчле тәэсире, мин әйтәм бит, мин тыныч кына утыра алмыйм. Инде үземнең сүземне шуның белән тәмамлыйм. Әйткәнемчә, бу эшне Ходай Тәгалә сезгә гомер биреп, дәвам итәргә язсын иде. Дәвам итәргә һәм шушы талантлы балаларны ничек үстерү турында уйларга кирәк булыр. Ничек шушы балаларга талантлы балаларны күрә торып үстерергә мөмкин? Ничек аларны берләштерергә мөмкин? Ничек алар Казанга килеп урнашып, или бүтән шәһәргә урнашып, татарча өйрәнгән балаларны киләчәктә нинди әйбер көтәчәген аңлатырга кирәк. Менә аларга ярдәм итү, аларның талантын үстерү, ул менә безнең киләчәктәге бурычыбыз. Без бит күреп торабыз, ничек кешеләр шулай 800 кеше арасыннан 3-4 кеше күтәрелгән икән, ничек без аларга игътибар итмәскә тиеш? Безнең бөтен максатыбыз менә шушы талантлы балаларны юкка чыгармау, аларның киләчәген билгеләү һәм үстерү. Ярар. Ярар. Сүзләр, сораулар юк бугай. Аңлавымча. Сораулар юкмы? Юк дип баш болгасагыз. Ярар исә, бик зур рәхмәт. Менә э, инде барыгыз да көтәдер. Сөйләвен сөйләдегез, ә кайчан ни урыннар билгеле була дип инде. Алла боерса, декабрь азагына кадәр инде ул сүз дә юк, иртәрәк тә булырга мөмкин. Э, инде чыгарырбыз. Э, группаларга да җибәрербез әлеге урыннарны, кемнәр ничәнче урында булганын. Һәм дә инде ни, элербез башка э, сайтларга һәм дә битләргә дә. Шул. Бик шатбыз, күрешеп та, янәдән күрешеп, аралашып калуга һәм дә инде киләчәктә дә бергәләшеп эшләргә насыйп булсын. Э, яңа еллар белән яңа, тыныч һәм дә сау еллар насыйп кылсын, Алла боерса, һәрберебезгә дә. Авырмагыз, күрешкәнчегә хәтле, Алла боерса. Шулай, шулай. Ходай Тәгалә сезгә якты, хәерле гомерләр бирсен. Бу әшәке авырулар сезне читтән узып китсен. Ну, күңелегездә калсын. Юк, татар алай тиз генә юкка чыкмаячак. Күп кешеләр уйлаганча, татарлар, менә мин әйтеп калдырам аны, алай тиз генә юкка чыкмаячак. Ул икенче халык. Сез уйлаган халык түгел. Сез уйлап бетергән халык түгел. Сезнең каныгызга сеңдергән шундый халыкны юкка чыгарырга тырышу һәм үстермәү ул барыбер төшеп калачак. Табылыр кешеләр, акыллы, зиһенле һәм үз милләтен хөрмәт иткән әниләр табылачак. Әзгар абый, 90 нчы елларда Әзгар абый әйткәнчә әле татарлар юкка чыкмыйчак дигәч, ни генә искә төште. Кызы өчен әйтеп китәмен, Татарстан яшьләрендә 90 нчы елда язган иде. Себердә өч Т исән калды. Тракторлар, тараканнар һәм дә татарлар дип. Шуңа. Ярар, булгандыр бит. Ярар, бик зур рәхмәт. Шушы матур итеп тәмамлыйбыз. Әйтәм бит, Алла боерса, э, инде чыгарыбыз җиңүчеләрнең кем булуын. Инде гала-концертлар ниләр буенча һәм калганнары буенча күреп торасыз. Э, бүгенге көндә хәлләрне ниндидер шушы көнне шундый чара була дип әйтү дөрес булмас. Бик зур рәхмәт. Э, инде якынлашкач тагын хәбәр итербез. Һәрберегезнең дә телефоны бар, һәрберегез белән дә инде аралашып торабыз. Хөрмәтле оештыручылар. Менә куллар болгыйлар, әнә, әнә Кыш бабай карап тора Әзгар абый. Мин күрмим инде, күзләр начар күрә. Менә монда, әнә. Ярар, ярар. Ярар, бик зур рәхмәт. Сау булыгыз, яме? Барыгызга да исәнлек, саулыклар.